Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге тапшыруда. Әлмәтнең бер ишек алдында асфальт ишелеп төште. Яңа өслек бер ел гына хезмәт итте. Ул Клара Цеткин 36А йорты янында безнең ишек алды программасы буенча ремонттан соң барлыкка килгән. РТС микрорайонында Токарликов урамындагы юлның 34 ел ремонтланмаганнар. Бәхетсезлек очраклары булмасын өчен халык чокырларны мөстәкыйль рәвештә вак таш яки коры үлән белән күмәргә мәҗбүр. Шәһәр судында наркотиклар сатырга теләүчеләр турындагы эшне карау дәвам итә. Ике дус җинаятьчел оешмага кереп җиңел акча эшләргә тели, ләкин барып чыкмый. Әлмәтнең бер ишек алдында асфальт ишелеп төште. Яңа өслек бер ел гына хезмәт итте. Ул Клара Цеткин 36А йорты янында безнең ишек алды программасы буенча ремонттан соң барлыкка килгән. Ишелү аркасында җиңел һәм зур йөк машиналары йөртүчеләре дә җафа чигә. Хезмәтләр җавап бирсен өчен әлмәтлеләрнең халык контроле сервисында гариза калдырганнар. Она сначала такая ямка была, не сильная. Я вот где-то недельку отсюда перестал ездить. Клара Цеткин 36А йорты янында асфальтта җимерелүләр барлыкка килә. Юл өслеген 24нче елның җәендә яңарталар. Ләкин ул озакка җитми. Җиңел машиналар да, зур йөк машиналары да чокырны сак кына узарга тырышалар. Халык контролер сервисында вәзгыятьне төзәтү үтенече барлыкка килде. Бер ел элек безнең ишегалды программасы буенча юл өслеге алыштырылган иде. Бүгенге көндә асфальтта чокыр барлыкка килде. Ул көннән көн зурая бара. Авария килеп чыкмасын өчен юл өслеген ремонтлауны сорыйбыз. Гаризаны июль ахырында урнаштырганнар. Ә кичә башкарма комитетта комиссияның урынга чыгуы планлаштырылганы турында хәбәр иттеләр. Әлегә кешеләргә тизлекне киметергә яки җимерелүне урап узарга туры киләчәк. Гафиятуллин урамы 8нче йортта яшәүчеләр шәхси транспортсыз калырга һәм хәтта гомерләре өчен дә куркалар. Тиздән бәла каза булырга мөмкин. Агачлар кипкән, машиналарга яки кешеләргә төшә алалар. Кипкән агачлар 5 катлы йорттан биегрәк. Әгәр дә аларның берәрсе ауса, куркыныч нәтиҗәләргә китерә ала. Ленин урамы 95нче йорт халкының мөрәҗәгате кебек үк бу гариза буенча җаваплы буларак Алсу идарәче компаниясе билгеләнде. Ленин урамы 95нче йорт артында куркыныч балалар мәйданчыгы бар. Анда якындагы йортлардагы балалар уйный. Тау өстендә секцияләрнең берсенең беркетүе сынган. Гариза буенча башкаручы билгеләнгән булуга карамастан, тауны кайчан ремонтлаячаклары билгесез. Тагын 8 мөрәҗәгатьнеке кебек үк әлеге гаризаның статусы эштә дип тора. Узган 30 көн эчендә 23 проблема хәл ителде. 30-ы планлаштырылган. 5 мөрәҗәгатьне кире какканнар. РТС микрорайонында Токарликов урамындагы юлны 34 ел ремонтламаганнар. Халык машина йөртүчеләр чокырларны урап узганда юлдан төшеп китүләренә зарланалар. Бәхетсезлек чокырлары булмасын өчен халык проблемалы урыннары мөстәкыйль рәвештә вак таш яки коры үлән белән күмәргә мәҗбүр. И вот эти ямы, это же просто ужас. Это просто ужас. Я засыпала глубокую яму травой. И вот эти ямы. Бу чокырлар, бу бит котышкыч. Менә мин тирән чокырны үлән белән күмдем. РТС микрорайонында Токарликов урамында яшәүчеләр соңгы чараларга әзер инде. Юлны монда 34 ел ремонтламаганнар. Һәм бу машина йөртүчеләр өчен уңайсызлырак кына түгел, өлкәннәр өчен өстәмә йөкләнеш һәм балалар өчен куркыныч та. Иду на Зайка. Зәй елгасына барам, үлән чабам, берегә китереп чокырларны күмәм. Мин пенсионер, онык килә, йөри, егыла, тезләре җимерелә. Мин аңа йөрмәдим. Балалар очраклы рәвештә чокырга эләгәме яки кискен тойгылар эзлиме билгесез. Ә олылар машинаны ватылудан саклап калырга теләп, тагын да зуррак күңелсезлекләргә биреләләр. Хәзер бу урын зур ташлар белән уратып алынган. Аларны да чокыр күренеп торсын өчен халык китергән. Шәхси транспортта йөрү машиналарны планнан тыш ремонтлау белән яный, әмма халыкның башка вариантлары юк диярлек. Аларның сүзләренчә, монда таксистлар килми, сәбәбе шул ук юлларның торышы. Ашыгып
ашыгыч хезмәтләр килү белән дә кыенлыклар туа. Особенно вот когда слякоть. Бигрәк тә кар эрегәндә, монда котышкыч, борылышларда кирип булмый, монда барысы да сазлык кебек. Янгын сүндерүчеләр турында әйтә алмыйм, тик менә ашыгыч ярдәмне мин сазлык булганда чакырттым, һәм менә анда үтеп булмый. Аларның тәгәрмәчләре батты һәм алар үтә алмадылар. 300 ел эчендә халык өлешенә төрле сынаулар туры килгән. Юл вакыт үтү белән генә җимерелми, катаклизмнарда аны читләп үтмәгән. Был у нас потоп в 2011 году. Бездә 2011 елда су басу булды. Бик көчле, беренче чиратта кешеләргә ярдәм итәргә тиеш булганнардыр, ләкин кызганычка каршы юлны ремонтламадылар. Ул быел да булмаячак. Мондый җавапны без Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасарыннан алдык. Кызганычка каршы быел бу урамда ремонт эшләре каралмаган, әмма Токарликов урамы ремонт планлаштырылган юллар реестрына кертелгән һәм якындагы елларда ремонтланачак. Моны кешеләр башкарма комитеттан инде күп еллар ишетәләр. Бу урам халкы проблеманы шишу юлы табырга тырыша һәм күп кенә инстанцияләрнең бусагаларын тапты. Торак инспекциясендә аларга юл өчен җирле үзидара җаваплы дигәннәр. Кешеләр юлны тулысынча үз хисабына төзекләндерергә теләгәннәр һәм имзалар җыя башлаганнар. Ләкин бу вариантта теориядән практикага әверелмәгән. Монда ныкталы яңартудан ары эш бармый. Был ямочный ремонт, но Чокырларны ремонтлау булды, ләкин ул бөтенләй җимерелде инде. Чөнки яңгырлар монда болай да барысы да күренә. Халык аларны җирле яки республика хакимияте ишетер дигән өметне югалтканнар инде. Әгәр бу юлы да берни дә үзгәрмәсә, алар ил җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәргә әзер. Шәһәр судында наркотиклар сатырга теләүчеләр турындагы эшне карау дәвам итә. Ике дус җинаятьчел оешмага кереп, җиңел акча эшләргә тели, ләкин барып чыкмый. Матур тормыш урынына гаепләнүчеләр эскәмиясе. Шаһитлардан сорау алу вакытында эш буенча тагын нәрсәләр билгеле була һәм компаниягә нинди җәза яный. Эш материалларыннан күренгәнчә узган июнь аенда гаепләнүчеләрнең берсе оешкан төркемгә кергән. Анда башта үзенә 3,5 грамм гашиш сатып алган, аннары машина белән дустына тыелган матдәләрне китерү белән шөгыльләнергә тәкъдим иткән. Августта компания шәһәр читенә китә. Билгеләнгән урында пассажир ярты килограмм мефедрон алып, төргәкне утыргыч астына яшергән, ләкин курьерларның сәфәре барып чыкмаган. Аларны вакытында тоткарлаганнар. Машинада гаепләнүченең йөргән кызы да булган. Ул бәхетсез сәфәрне биләмгә чыгу дип ышандыра. Сезнең сәфәрнең ниндидер максаты бар идеме? Юк, бары тик машинада йөрү. Закон вәкилләрен кыз үзенең юлдашларының машинадан чыгуын хәтерләмим, ә төргәкне транспорт чарасын тикшерү вакытында гына күрдем дип ышандыра. Возмущался из машины? Машинадан кая да булса чыктымы? Без ниндидер мизгелгә туктадык. Мин ятып тора идем, карамадым. Һәм машинадан чыкты. Мин аны бәдрәфкә чыккан дип уйладым. Машинада ниндидер тыелган предметлар бар идеме? Порошок салынган төргәкне чыгардылар. Каян алганнарын күрдегезме? Мин кайдан икәнен күрмәдем, чөнки машина артында басып тордым. Җиргә салгач кына күрдем. Шаһит өстәвенчә кулга алу процессы вакытында тоткарланучылардан мәгълүматны бәреп чыгарганнар. Гаепләнүчеләргә оештырылган төркем тарафыннан зур күләмдә наркотик чараларын законсыз сатуга омтылу матдәсе буенча гаепләү белдерелгән. Җәза 20 елга кадәр иректән мәхрүм ителү булырга мөмкин. Моннан тыш аларның берсенә наркотикларны законсыз сатып алу, саклау һәм ташу өчен тагын 3 ел яный. Эш буенча тыңлаулар 20 августта дәвам итәчәк. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен штрафларны вакытында түләмәгән өчен Әлмәт районында яшәүче 200-дән артык кеше юл башыннан бирле административ җаваплылыкка тартылган. Бүген штрафны 60 көн эчендә түләргә кирәк. Напоминаем, что санкции статьи 20... Исегезгә төшерәбез, Россия Федерациясе административ хокук бозулар кодексының 20-25 маддәсе санкцияләре буенча түләмәүчегә штрафны икеләтә түләү рәвешендә җәза. Шулай ук 15 тәүлеккә кадәр административ кулга алу яный. Шул ук вакытта беренчел штрафта түләнергә тиеш. Дәүләт хезмәтләре порталы аша автоштрафларны тикшереп һәм түләп була.
Әлмәттә 2 көн эчендә 100-гә якын кеше коешын электермәгәне өчен җаваплылыкка җәлеп ителгән. Хәзер Татарстанда куркынычсызлык коешы оператив профилактик чарасы уза. Шуңа күрә автоинспекторлар әлеге куркынычсызлык элементын соңга сукмайчыларны контрольдә тотуны көчәйттеләр. ЮВТ-24 төшерү төркеме традиция буенча инспекторлар белән рейдка чыкты. Бигәш төзүчеләр бөҗрасында бөке барлыкка килүе очраклы түгел. Автоинспектор ерактан ук коеш белән электрелмәгән машина йөртүчеләрне һәм пассажирларны күреп ала. Ләкин юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне хезмәткәрнең үткен карашы гына контрольдә тотмый. Фиксация нарушений правил дорожного движения. Куркынычсызлык коешларын куллану кагыйдәләрен бозу очракларын теркәү шулау юк автомат режимда фото-видео теркәү буенча башкарыла. Коешсыз йөрүнең сәбәпләре төрлечә. Кемдер балалары артыннан карап өлгермәгән, кемдер оныткан, кайберләре кагыйдәләрне соңга сукмый. Машина йөртүчеләрнең берсе кагыйдәләрне даими бозучы булып чыккан. Автоинспекторлар базада аның 17 түләнмәгән штрафын тапкан. Электрергә яратмыйм, уңайлы түгел. Дөресен генә әйткәндә, мондый машинада коеш электру ярдәм итмәс дип уйлыйм. Әгәр мин Мерседеста булсам, бу башка хәл. Хәзер иратка штрафларны вакытында түләмәү турында административ материаллар төзеделәр. Процессуаль карар кабул итү өчен алар җәмәгать судына җибәрелде. Хәзер хокук бозучыга түләнмәгән суммадан 2 күләмдә штраф, административ кулга алу яки мәҗбүри эшләр яный. Тикшеренүләр буенча куркынычсызлык коешлары юл транспорт һәлакәтендә һәлак булу яки җәрәхәтләнү ихтималын алгы утыргыч өчен 50%-ка, арттагылар өчен 25%-ка киметә. Водитель механического Куркынычсызлык коешы белән җиһазландырылган транспорт чарасында хәрәкәт иткәндә механик транспорт чарасын йөртүче электреләргә тиеш һәм электрелмәгән пассажирларны йөртмәскә тиеш. Куркынычсызлык коешы оператив профилактик чарасы 14 августка кадәр дәвам итәчәк. Беренче көннәрдә 90-нан артык хокук бозу очрагы теркәлгән. 85-е машина йөртүчеләр арасында, 7-се пассажирлар арасында. Шәһәр күленнән яңа су пробалары алынды. Белгечләр микробиологик составны атна сайын тикшерәләр. Нәтиҗәләр кайчан билгеле булачак? Бу сорауга җавап сюжетыбызда. Шәһәр күлендә бүген Роспотребнадзор белгечләре эшли. Атна сайын алар су анализына проба алалар. Бүгенге көндә бу тикшеренүләр массакүләм авырулардан саклануның иң нәтиҗәле чараларының берсе. Сыйыклык үрнәге 2 урында, сулыкның тирән җирендә һәм өслегеннән алына. Савытны материал алыр алдыннан гына ачалар. Аннары пробалар алына, савыт ябыла, маркировка куела һәм беркетмә төзелә. Соңыннан лабораторияга тапшырыла. Тикшерү нәтиҗәләре һәр 10 көн сайын Роспотребнадзорның рәсми чыганакларында урнаштырыла. Если положительные результаты. Әгәр теге яки бу күрсәткечләр буенча уңай нәтиҗәләр рөхсәт ителгән дәрәҗәләрдән артып китсә, без шәһәр башкарма комитетына әлеге күрсәткечнең югары булуы турында хат җибәрәбез һәм чаралар күрүне сорыйбыз. Бүген Әлмәттә нефтчылар көнен бәйрәм итү программасы билгеле булды. Аны тармак хезмәткәрләре һәм шәһәр халкы 6 сентябрьдә билгеләп үтәчәк. Кичәнең хедлайнерлары Любе, Комната культуры һәм Юрий Антонов булачак. Программа белән тулырак безнең сайтта таныша аласыз. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.